Тапшыруыбызны дәвам итәбез. Бу атнадагына Галиаскар Камал исемендәге театр труппасы Ирак, Якутия якларыннан иҗади сәфәрдән кайтты. Әлеге сәфәр тәэсирләре белән уртаклашу, яңа сезонга әзерлек хакында сөйләшү нияте белән студиябызга театрның директоры Илфир Илшат улы Якупов килде. Хуш килдегез, Илфир әфәнде, хәерле көн. Хәерле көн, хәерле иртә. Яллар тәмамланды. Шуннан соң бик ерак сәфәргә барып кайткансыз икән. Барыгыз да исән, имин кайттыгызмы? Шуннан дагын Аллага шөкер исән сау барып кайттык, ерак юл булды. Камал Якутия, Саха Якутия дип йөртәләр. Һәм менә Якутиядә булганда артистлары да, җитәкчеләр дә әйттеләр, безне Саха дип йөртегез диделәр. Якутия безне якутлар гына түгел, без сахалар диләр. Чөнки алар бит әле тәңришеләр, кояшка табынучылар. Шуңа күрә аларның һаман да дәвам итә бу үзләренең үзенчәлекле нинди традициялары дип әйтимме соң. Шуннан дагын беренче отпусктан чыккан көнне үк 20 августта без самолетка утырдык тагын Саха Якутияга очтык. Анда без гомумән татар театры тарихында бу беренче тапкыр булды. 12 елга беренче тапкыр шундый Ирак сәфәр дип әйтик, Иракта яшәүче безнең татар милләттәшләребез белән очрашулар, аларга 2 спектакль күрсәтү. Берсе аның Килмешәк, Сөмбел Гафарованың Фәрит Рафкатович Бикчентаев куелышында, һәм инде Гыргырый кияүләре, ул Туфан абыйның Марсель Хәкимович Сәлимҗанов куелышында алып бардык. Кызыклы моментлары, тамашачыга да бәлки кызык булыр. Декорацияны без алып бармадык. Без июнь айында, май айында аларга рәсемнәрен җибәрдек, тәген декорацияның эскизларын. Алар шул эскизлар буенча үзләре безгә ясады. Без бары тик костюмнарны гына алып килдек. Чөнки килдеме соң, әйбәт, матур бик әйбәт, бик менә миллиметрына хәтлек, барысы да туры килерлек, шулай төгәл иттереп ясаулары безне шаккаттырды беренчедән. Икенчедән, әлбәттә чыннан дагын, әгәр без үз декорациябызны йөк машиналарына, зур машиналарга төяп җибәрсәк, алар барып җитә алмаслар иде. Чөнки анда хәзерге вакытта бик күп күлләр, сазлыклар һәм юллар бик юк. Анда Саха Якутиядә гомумән анда самолет яки вертолетларда гына йөриләр. Боз вакытында инде кыш вакытында боздан гына йөриләр. Шуңа күрә менә шундый безнең өчен үзебезгә дә кызыклы сәфәр булды. Сәхнә арты ягыннан дип әйтүем. Саха Академ театры инде алар безгә Казанга 4-5 тапкыр килделәр Нәүрүз фестиваленә. Шулай ук Нәүрүз фестиваленнән кала әле теге елны гына 17нче елда алар безнең бинада гастрольләр белән килгәннәр иде. Шулай ук алар 3 спектакль безнең сәхнәдә уйнадылар. Бик кызыксынабыз, бик дус яшибез без ул театр белән, артистлары белән аралашабыз. Эш белән бераз ял итеп күрү шуның булды. Чөнки без бит көндезге вакытта бушрак дип әйтимез. Аннан соң инде без махсус шулай ук бер көн спектакльләрдән соң бер көн буш калдырдык, күбрәк танышырга, шундый күреп йөрергә. Зур араларны барып җиткәч, күреп калырга. Әлбәттә 6 сәгать аерма безнең вакыт белән илебез зурда инде без. Менә чыннан да аны барып тоеп карамасаң, күрмәсәң үз күзләрең белән, татар бигрәк тәген инде үз күзләре белән күрмәсә, үзе тотып карамаса ышанмый. Чыннан да илебез зур, илебез матур, илебез төрле милләтләр, төрле кешеләр. Менә Татарстаннан, Рәсәйдән күчеп киткән татарлар Якутиядә бик күп, алар дагын хәтта безнең фотоларны Instagram социаль челтәрләрдә күргәч, Удачный шәһәреннән язалар. Килегез безгә дә, монда Якутия шәһәреннән караганда Удачныйда күбрәк татарлар, безгә дә кирип чыгыгыз дип, шундый сүзләр дә булды. Гомумән бу гастрольләр дип әйтим, ул
Россия мәдәният министрлыгы ярдәме белән зур гастрольләр дигән программа бар. Һәм әлбәттә инде Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов ярдәмендә оештырыла. Чөнки күп чыгымнар кирәк, анда хәтлек барып җитәргә, очып җитәргә. Алар менә бу безнең Алмаш гастрольләр ул гомумән безнең театр белән Якут театры гына түгел, без 1 ел моннан кала барган идек Кызыл шәһәренә. Ул Тыва республика, шул төрки театрлар. Шулай бүтән башка театрларда килә. Һәм Саха Академ театрының администрациясе әйтүе буенча безнең спектакльләргә теге елны да аларга икенче театр килгән, милли театр түгел, милли театр урыс театры килгән, әмма дә ләкин алар билетларны сатып бетерә алмаганнар. Нинди театр икәнен әйтеп бетерә алмыйм. Безнең театрга билетлар гастрольләр башланыр алдыннан 3 атна кала сатылып бөтенләй сатылып беткән. Һәм монда инде әлбәттә алар администрациядә әйтте, монда безгә булышты татарлар ди. Бу мәгълүматны безнең Якутиягә килү мәгълүматын тарату буенча. Гаҗәеп. Гаҗәеп. Истәлекле булып калган икән, дөрестән дә шундый ерак араларны якын итеп, милләттәшләребезгә хезмәт итү, әлбәттә шатлык күренешләре тудыргандыр үзегезнең күңелегездә дә. Аннан соң бит инде кайттык. Мин социаль челтәрләрдән дә караштыргаладым. Бик күп эшләр алып баргансыз икән. Менә монда Камал театры ачык һавада спектакльләрдән үзекләр башланып куйды ди. Директор Эльфир Ришат улы бүләк алган. Фәрит Бикчәнтәев Якутия гастроль вакытында бүләкләнде. Диктор тәрҗемәсе Эльвира бүләкләнгән, Алсу бүләкләнгән. Грамоталы театр тамашалар өчен оештырылган Камал мәктәбенең яңа сезоны ачыла. Гомумән сезон ачыла һәм башкалар. Сезнең эшләр шәптән ахырсы. Аллага шөкер, менә без сезонны даган бу елны соңрак яптык. 9 июльдә, 6 июльдә, 9 июльдән генә эшкә ялларга киттек, чөнки үзегез беләсез, Рәсәйдә һәм Казанда гөрләп футбол матчлары. Җәй буе эшләдегез, Җәй буе эшләдек. Һәм шуннан да дөресен әйткәндә, аны артистлар даган әйтәләр, шулай диләр. Менә шул чемпионат вакытында шәһәрдән Казанда йөргән вакытта син үзеңне ниндидер чит ил шәһәрендә йөргән кебек хис иттек без. Ничә карасаң, төрле милләтләр, төрле телләрдә сөйләшәләр, дус, ниндидер күп кенә парклар ачылды. Шул ук вакытта менә безнең Кабан күле янындагы яңарту, аны матурлау, бизәү, анда күрсәгез сез, без көн саен чыгып карыйбыз, шундый күп кеше күп йөри. Театр янында кеше йөргәч, безгә тагын да әйбәтрәк, тагын да күңеллерәк. Әлбәттә инде бу пространствоны дип мөхитне без бер ничектәген төшереп калдыра алмыйбыз. Үзебезнең яныбызда булган мөхитне төшереп калдырырга, матурлыкны тагын да бизәтер өчен менә ачык һавада спектакльләр куйдыгыз. Без барыбер сезон ачылмаса дагын, әле театрда сезон ачылуга әзерләнәбез. Менә безнең театр Камал мәктәбе дигән ул проект безнең инде январдан башланган иде, январ аеннан. Без анда театр тарихында театрга зур өлеш керткән спектакльләрне күрсәтәбез. Театрны ничектер байыткан һәм күтәргән спектакльләрне күрсәтәбез. Һәм шул ук вакытта спектакльдән соң, видео язмасыннан соң сөйләшүләр, әңгәмә, шунда уйнаган артистлар, Аллага шөкер, алар безнең исән, өлкән артистларыбыз, Аллага шөкер, исән саулар. Эшлибез, дәвам итәбез. Телевизор караучылар исеменнән әлбәттә быелгы сезонга ачылыш вакытында бүләкләр алган кызларны да тәбрикләп үтик инде, дөрестән дә. Чыннан да, без сезон ябылганда һәм сезон ачылганда шулай театр хезмәткәрләрен дип әйтик, бүләкләп үтәбез. Ул кирәк, әлбәттә без аларны күрергә. Омтылыш тагын, кызыксындыру дагын, әлбәттә. Һәр кеше гомумән
кайда да булса эшләсә, ул ниндидер үзенең өлешен кертә, ул ниндидер үзенең күңеле белән эшли, йөрәгеннән нәрсәдер кертә, барыбер ул бер двигатель булып эшли. Шундый игътибарга лаек. Лайык, әлбәттә, һәрбер кеше лайык. Бәлки безнең җитәкчеләр буларак кай вакытта вакытыбыз да җитмәүчедер, бөтенесен дә күрер бетерергә. Әмма дә ләкин менә тырышабыз күрергә бөтенесен. Эшләр, уйлар бик зурдан. Аллага шөкер, бик зурдан һәм менә без әле бит премьералар кую өстенә әле тагын гастрольләргә дәгән дәвам итәбез чыгарга. Мәсәлән, 13 сентябрьдән җыелышып 86 кеше чыгып китәбез Ташкентка. Җир шарының бер кырыеннан икенче кырыена. Салкыннан җылыга чабыз. Анда без 30 елдан артык анда булмаганбыз. Уңышлар үзегезгә, рәхмәт безнең студиябызга килүегезгә һәм шуның кадәр матур тәсвирләп сөйләвегез өчен дөрестән дә бик кызыклы, матур очрашу булды. Тамашачыларыбызга да бик ошар дип ышанабыз. Рәхмәт килүегезгә, исән-имин иҗади эшләр үзегезгә. Сау булыгыз. Кадерле тамашачы